Буадағы Туған яқны үйрену музейында якташлары рәссам Шамил Нигъмәтнең күргәзмәсе ачылды. Тантаналы ачылышта рәссамның туганнары, Буа якташлыгы вәкилләре, район җитәкчелеге катнашты. Авыл тормышы, авыл кешеләре һәм күп төрле төсләр палитрасы Шамил Нигъмәт рәсемнәренең үзенчәлеге булып тора. Бүген Туган якны өйрәнү музейында рәссамның картиналары күргәзмәсе ачылды. Катнашучылар арасында Шамил Нигъмәтнең хатыны Рәфидә Нигъмәтуллина да бар иде. Он рисовал все. Он рисовал и пейзажи. Ул бар нәрсәне дә рәсемгә төшерә иде. Пейзаж, сюжет картиналарды ясады. Бигрәк тә туган ягының табигатен яратып ясады. Портретларны да яхшы ясый иде. Нәрсәгә тотынса да чын сәнгать әсәре тудырды. Күргәзмә Шамил Нигъмәтнең тууына 70 еллыгына багышлана. Рәссам Буа районының Килдурас авылында дөньяга килә. Автор күп эшләрен үзенең туган ягында язган. Аның картиналары хакында әйткәнемчә озаклап сөйләргә мөмкин. Аларда төсләр балгыш. Һәр картинада мәгънә. Ниндидер мәгънә алып китәсең. Аеруча үзенең якташларына, үзенең авылдашларына bağışlanan resimlerini min ılı iştelikli nindidir oylarga ötere turgan resimler, kartinalar dip atar idim. Шамил Нигъмәт 2004 елда вафат була. Аның мирасы Казан, Европа һәм Американың шәхси коллекцияләрендә, музейларында саклана торган йөзләгән картиналар. Автор җәмәгать эшчәнлеге белән дә шөгыльләнгән. Шамил Нигъмәтнең гаиләсе Буа районына 40-ка якын картина бүләк итте. Киләчәктә Килдурасда рәссамның музей йорты ачарга планлаштыралар. Бу вакытка кадәр картиналар район музеенда сакланачак. Картиналар күргәзмәсе март ахырына кадәр эшләячәк. Рәссамның иҗат җимешләрен теләгән һәркем карый ала. Алсу Сәмигуллина, Сирин Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.